Матур жер, табигать матур, погодасы да менә дигән. Монда һәрбер сәлкеш ул зур шәхес, һәрбер бала артында ниндидер тарих тора, һәрбер бала үзенең идеялары белән, үзенең карашлары белән килә, һәм һәрбер бала ачык. Мондай форумдар вакытында алар үзара сөйләшеп, уртак идеялар табып, аларны бер проектка туры китереп, уйлаштырып бетерергә мөмкиннәр. Балаларның янып торган күзләренә карап, бездә дәрт уяна. Күзләре янып килә синең янга, бер нәрсә килеп чыкмаса, чын күңелдән кайгыралар, аларга ярдәм итәсең, әйдә буласың, әйдә торыр. Алар омтылалар, хыялланалар, үзләрен күрсәтергә бик тиз ачылалар. Ошадылар, әлбәттә ошадылар. Аларга карап, үземнең хәзер сәлкеш булып киләсем килә, чөнки шундый искиткеч тренерлар килә, шундый шәп укыту программасын ясыйлар.